إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Aziz din kardeşlerim, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Изге Коръәндә әйтелгән исерткеч эчемлекләр белән азартлы уеннарның нинди бәйләнеше бар соң? Исерек кеше үзен тыеп тора алмый һәм яхшыны яманнан аера белми. Бу хәлендә ул теләсә нәрсә эшли ала. Мәсәлән, азартлы уенда йортын һәм хезмәт хакын оттырырга, яисә бурычка акча алырга һәм гомерлек кабалага эләгергә мөмкин. Ясәлүнәкә анил хамри вәл мәйсәри кул фиһима исмун кәбирун вә мәнафиу линнас вә исмухума акбару мин нәфъиһима. Исерткеч эчемлек эчү һәм отышлы азгын уеннар турында синнән сорарлар. Син, аларның һәр икесендә дә зур гөнаһлар һәм файда да бар. Гөнаһлары файдага караганда күбрәк диген. Исерткеч эчемлекләр куллану сәламәтлекне башта өлешчә, соңрак инде тулаем югалтуга китерә. Хәтер һәм эчке әгъзаларның эшчәнлеге начарлана. Кеше агрессивлана һәм үзен үзе контрольдә тота алмый башлый. Илебез психиатрларының соңгы мәгълүматларына караганда, Россиядәге үтерешләрнең 80% исерек кешеләр тарафыннан кылына. Үз үзеңә кул салу, юллардагы авариялар, талау һәм караклыкның да сәбәпләре шулай ук харам эчемлектән башлана. Бер кем дә шунда ук алкоголик я наркоман булып китми. Барысы да яшь чактан башлана. Еш кына ата-аналар үзләренең балаларына тиеш тәрбия биреп җиткермиләр. Аларның тормышы белән кызыксынмыйлар. Яшь үсмерләр тәмәке тартып һәм сыра эчеп карыйлар. Ә ата-аналар инде алар өстеннән контрольне югалталар. Еш кына дин кардәшләрем шаккаткыч сүзләр ишетергә туры килә. Хәзер эчү модны түгел икән. Әлеге фикерне җәмгыятькә мөгаен наркотикның яңа төрләрен уйлап табучылар һәм сатуда үз мәнфәгатьләрен кайгыртучы кешеләр таратадыр. Барыгыз да спайс дигән матдә яшь буынны кыра торган, тәмәке кебек тарта торган катнашма турында ишеткәнегез бардыр. Алкоголь һәм наркотиклар кулланучы кеше җәмгыятькә һәм гаиләгә файдалы булудан туктый. Күпләп юк итү коралларын уйлап табучы һәм аларны сатучылар, алар барысы да Аллаһ Тәгалә тарафыннан каргалган кешеләр. Алардан бары тик үлем, кайгы, бәхетсезлекләр генә килә. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм кисәткән: Лә'аналлаһул хамра ва шарибаха ва сақияха ва бай'аха ва мубта'аха ва асираха ва му'тасираха ва хамилаха вал махмулата илейхи. Аллаһ Тәгалә исерткеч эчемлекне, аны эчүчене, эчертүчене, сатучыны, сатып алучыны, эшләүчене, эшләтүчене, алып килүчене һәм алып килдерүче бөтен кешене дә ләгънәт кылды. Сәүдәгәрләр табыш артыннан куып, кешеләрне җәлеп итүнең яңадан-яңа төрләрен уйлап табалар. Иманлы кешеләр өчен махсус хәләл сыра һәм хәләл шәраб тәкъдим итәләр. Әгәр кеше хәләл шәраб эчеп карый икән, аның инде исерткеч эчемлекне дә татып карыйсы килер. Алар безне туры юлдан яздырырга телиләр. Безнең балалар кемнән үрнәк ала? Кино геройларының һәм актерларның күпчелеге тарта, эчә һәм шуның белән бик тискәре үрнәк күрсәтәләр. Якыннарыгызны зарарлы мәгълүматтан саклагыз. Адәм бәндәсе тартудан, эчүдән, наркотиклардан баш тарта аламы? Әйе, әлбәттә, иң мөһиме теләге булсын. Аллаһ Тәгаләнең кешеләрне наркотикка бәйлелектән коткарган. Туры юлга бастырган очраклар меңәрләгән. Мин өч ел дәвамында героин кулланганнан соң андый тормыштан тулаем ваз кичкән бер мосылман кардәшебезне беләм. Бу бик авыр, тик нәфесебезне җиңү һәм кызыктыргыч әйберләрдән баш тарту җиңел дип кем әйтер? Кемнәр тыелган гамәлләр белән шөгыльләнә, аларны мөмкин кадәр тизрәк тәүбәгә килергә чакырам. Вә тубу иләллаһи җәмиа әйюһәл муъминуна ләалләкум туфлихун. И мөэминнәр! Барыгыз да Аллаһка тәүбә итегез, шаять, дөнья вә ахирәттә бәхетле булырсыз. Лекциямнең ахырында Раббыбыз гыйбадәтләребезне, тәүбәләребезне һәм догаларыбызны кабул итсә диеп ялварам. Аллаһы Тәгалә һәрбер аракы эчүченеме булсын, наркотик кулланучы бәндәнеме булсын, үзенең туры юлына бастырса диеп үзеннән сорап калабыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.